Кукмара районының Галактика Баалар ижад үзәгендә IT-парк белән берлектә оештырылган татар хак бәйгесе үтте. Республика күләм чарада район мәктәпләренең 6-11 сыйныф укучылары катнашты. Барлыгы 20 команда мәгариф, авыл хуҗалыгы, туризм юнәлешләре буенча үз проектларын тәкъдим иттеләр. IT-парк директоры урынбасары Мансур Низамов әлеге проектларның Кукмара районында тормышка ашырырлык булуына басым ясады. Бу чараның нәтиҗәсе булып, һәр районда яшьләр IT-технологияларны кулланып, төрле проблемаларны чишәргә өйрәнәләр. Һәм шуннан башлап алар үзләренә яңа профессиялар, яңа юл табачаклар. Биремнәр социаль-икътисади проблемаларга юнәлтелгән. Катнашучылар заманча цифрлы инструментлар һәм технологияләр ярдәмендә куелган мәсьәләләрне хәл итәргә тиеш. Мин әлеге конкурста проект ясыйм. Әлеге проектны мин үзем проблема куеп, шул проблема решать итеп яңа проект тудырам. Районда IT-технологияләр ярдәмендә мәгарифне, туризмны һәм авыл хуҗалыгын үстерергә мөмкин булуы әлеге бәйгедә ачык күренде. Динара Хабибуллина, Оксана Сафарова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.